TV. Гаиләне тотып торучы төп фактор ул сабырлык диләр. Шунысы кызык, гаиләдә ир дә, хатын да иң сабыры дип үзен саный. Сәлам дуслар, ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыру һәм бездә кунакта, бәлкем инде аңлагансыздыр, эстрадабыз йолдызы, популяр җырчыбыз минем хатыным Ләйсән Гибаева. Ләйсән. Сәлам. Ләйсән Радиковна. Саумысыз. Кадерле ТМТV каналын караучы, кадерле дуслар. Исәнмесез диләр алар сиңа да. Бик шәп бүләкләр алып килгәнсең бүген. Күчтән яшап килдем инде. Беләм синең шәй эчәргә яратканың турында. Әлбәттә. ТМТV кызларын теге иртәләрен килеп тинтерәтеп бетермәс өчен шәй ясап бирегез дип, үзең ясап бирсәң. ТМТV телеканалы кызлары, миңа менә моннан шәй ясап бирәчәксез хәзер. Бик шәп бүләк, акчасын да бирәсең әле, мәлси акчасын һәм бирмәдем мин бу шәй өчен. Бетербез. 120 шәй, 120 чынаяк. Ого. Ничә айга җитә? Ничә айга җитә? Бер атнага. Шайгынамы? Канал зур шәй эчәргә яратучылар күп. Бүләк өчен зур рәхмәт. Без бүләкне менә монда артка алып торабыз да. Син инде безнең тапшырыбызның шартлары белән таныш. Шулай да мин сиңа искәртәм, тагын бер исеңә төшерәм. Безнең телевизион тамашачыларыбыз хәзер рецепт юллыйлар. Бүген дә бик кызыклы рецепт килеп төште сиңа. Син моны башкарып чыгарсыңдыр дип уйлыйм. Башкармасам, караны. Йөземә кызыллык китерәсе булма. Хәзер әйтәбез барысында. Димәк, син шул рецепт буенча бөтен нәрсәне әзерлисең. Әгәр дә барысы шулай килеп чыкса, мин эш атсам, безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Күпмар металл заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге таба безнеке, ой, синеке. Рәхмәт. Син тырышын яме безнеке булырга тиеш бу. Менә. Әгәр дә юк икән, смотри аны. Бу табаны шул төшегә җибәрәсе бар. Хәзер әйтәм. Мин сабырлык дидем, ишетәсеңме? Мин сабырлы гаиләдә мин дуслар белән шулай. Димәк, игътибар экранга, танышабыз кем ул сиңа каршы бүген көрәшүче. Исәмиева Гөлназ, 32 яшь, Казан шәһәреннән. Кияүдә, әлегә декрет ялларында. Ике кызы бар, Рамина һәм Ясмина. Теш табибы булып эшли. Сәяхәт итәргә ярата, спорт белән шөгыльләнә. Аның уйлавынча, һәрбер кияүдә булган татар кызы токмаш басып кисә белергә тиеш. Шулай итеп, сиңа каршы көрәшүче бүген Гөлназ, Казан кызы. Гөлназ, менә шундый токмашлы аш рецептын безгә юллаган. Бик тәмле күренә бу. Гимаева. Димәк, син минем слабый урынымны таптың инде. Ну, алай дип әйтмә инде, мин бөтен кешегә әйттем, ул токмаш баса белә, кисә белә дип. Юк, токмаш басуын баса беләм мин, ләкин елга бер тапкыр аның баскан токмашын ашыйбыз дидем. кискәндә бик нишкә килеп чыкмый минем. Моны кыдан нишкә түгел бит, бу нормальный. Нормальный. Менә. Бик нишкә күренә. Беләсеңме, тагын нәрсәсе бар? Кишердә салган, Гөлназ. Минем Ләйсән. Токмаш ашына кишер салмый. Менә. Әле бу бәрәңгедә салган бугай. Минекенекендә шулпа һәм токмаш кына. Ну, әйдә аның рецепты буенча эшлибез. Бүген бит инде син монда рецепт җибәрүче түгел, син башкаручы. Әгәр дә нәкъ шулай килеп чыкса, тырыш инде, яме. Тырышам инде. Безнең гаилә хакына булса да тырыш. Суганы бардыр дип уйлыйм инде, бәрәңгесе бармы? Бар бәрәңгесе күренә. Менә бәрәңгесе дә бар. Тавыгын пешергәндә инде тавыкны шылтыр-пылтыр. Анасын турап ашка салган. Әйе. Молодец. Бик матур итеп ясагансыз, төшергәнсез фотосын. Аны мактама, әйдә, син мактарлык булсын, җәме. Я, мин сиңа уңышлар теләп калам. Тәмле көрәшебезне токмаш басуына әйдәгез, башлыйбыз. Куна тактагыз бармы? Бар. Я Ләйсән, син сыраган бөтен нәрсәдә. Өстәлдә Ana sen күкәй, un әлбәттә күкәй, тавык. Күрәм мин барсы да монда. Без суны куеп җибәрдек инде, аңа җибәрдек, без аны Күкмар кәштерүенә. Бу авыл тавыгыдыр дип уйлыйм инде, авыл тавыгыннан гына шәп токмашлы аш килеп чыга. Мин дә шулай дип ышанам. Казан авылында үскән тавыкның түше. Так. Аның тузны кашан саласың? Тузны бираздан кайнап чыккач, бираз кайнагыч, нигә? Ләйсән, ашкагым мен тузны салалар сыңрак кына.
Баса башлайбызмы? Тукмаш баса башларга керек, камыр баса башларга керек монда. Камыр баса башларга керек. Менә бу синең куна тактасы булачак, яме менә. Бик алма. Бу куна Менә бу куна тактасы. тактасы булачак, җәясең менә бу өстәлдә, ул чипчиста. Ревизор. Так, бик күп басмасаң да ярый, азапланмас өчен. Алайса мен бер күкәгә басам. Әйдә бер күкәгә җитә ул. Бер күкәгә безгә бер тәлинкәлек булса, Ике тәлинкәйн без бит икәү синең белән. Или син мине охшатырга җыймыйсыңмы? Рәхмәт. Рәхмәт, әлбәттә бездә һәр килгән кунак ашый, аннан соң үзе артыннан әле савыт сабанга җуып китә. Савыт сабаны җуабыз. Ләйсән, Әйе. сорау. Ни өчен син безнең идәгә тукмаш ашына кишер салмыйсың? Әйт әле син. Кишер бит инде ул бераз гына нирәк, балгырак әйме. Шуңа күрә мин теге өйдә дә әни пешергән вакытта токмачлы ашка кишер салмый иде. Синең әниең? Аңлый матур ул, конечно. Минем төшче. Әйе. Ни өчен? Чөнки балгырак була аш. Баллы итмәсен өчен. Шул гына белән сәбәбе? Шуның өчен генә. Аны айрым кишер башка пешереп бөтен кенә теге ашны алып куйып салабыз. булмыймы шулай иттереп аннан соң? Барыбер бирәме тәмен? Барыбер бит инде баллы булса кишерең. Кишерең баллы булса, демәк ашың да баллы була дигән. Шуңа күрә кишерне ашка салганчы дуслар, башта кабып карагыз, яме, әгәр дә кишер баллы икән, аны салмыйсыз, баллы түгел икән, Юк, кемдер сала, кемдер теге. Һәркем үзенчә пешерә бит инде барыбер. Яра, ничә яшьтә син беренче тапкыр Кырали кызык икән, мин хатыннан интервью алып. Тукмаш бастым, Ләйсән. Кем өйрәтте сине? Миңа мен Газизә әбиеңме, Мөнәвәрә әбиеңме? Әйсә әниеңме? Әни өйрәтте. Ләлә әниеңме? Кайсысы? Әни үземнеке. Нәрсә диз? Кызым, ул вакытта белмәгәндер әле ул әниеңме кибетләрдә кайчандыр. Җиңеме сызгандыр бер, пожалуйста. Әлбәттә. Басында, Мин ярдәм итәргез. Ул вакытта әниең белмәгәндер әле кайчанда булса, шундый кибетләр барлыкка килер, һәм шул кибеттә камыр басып торасы да булмас. Керерсез дә, керерсең дә кызым сатып алырсың дип. Юк, кызым өйрәнергә кирәк. Ничә яшьтә булды бу? Так, беренче Мәктәптә класста, юк, мин тукмаш басканымны хәтерләйм, мин беренче тапкыр кыймак пешергәнне хәтерләйм. Так, ничек булды Бөтен ул? өйгә теге нитеп исен чыгарып, Өйдә яндырып, төтен таралып. кидереп, беренче класста укыйдым, кайттым да ашысы килде. Без бит инде бәләк чакта әниләр әйтеләр, өйдә безне көтеп торганнар. Шул вакытта ни кыймак ашысы килеп китте инде. Яни кайтканына теге ни сюрприз ясый инде үзенчә. Шул вакытта беренче тапкыр мин аны первый кыймакны- блин комом дип әйтәләр бит инде шулай булды Беренче инде. кыймак тиерле була диләр. Әйе, ул тозсыз булды, ул балсыз булды, ул тәмсез булды. Минем шундый вакытта. Җылый булса да ашадым мин аны чөнки. Өйрәндем мин аны. Юк, инде без аны тавыкларга чыгарып бирдек, аннан соң ашамадык. Тавыклар рәхмәт әйтә. Синең кыймакларын ашап бетергәннәр, яхшы. Тукмашка килгәндә хәтерләмисең? Юк, тукмашны хәтерләмим, дөресен әйткәндә. Бастым микән мин аны? Кистем микән мин аны? Шул кияүгә чыккач өйрәнгәнмендер бәлки. Кияүгә чыккач, китимде. Гомер хатын-кызлар кияүгә чыккач бик күп нәрсәне өйрәнәләр. Будакта син безнең Ашсызлары килгәч пешерергә дә өйрәнәләр. Син безнең кызларыбызга кашан тукмаш басырга өйрәтәсең? Әйт әле. Кияүгә чыккач. Кияүгә чыккач алар безнеке булмый бит инде, азын безнең кызлар булмый. Аларны өйрәтеп Булалар. чыгарга кирәк түгелме соң инде? Булалар. Өйрәнерләр. Әле гомумән хәзер татар кызларына гомумән тукмаш басу кирәк түгел дип саныйсыңмы син? Кирәк инде, бәлешендә пешерергә өйрәнергә тиешләр, токмашында кисергә. Бөтен нәрсәне дә бит инде сатып кына алып бетереп булмый, шулай бит. Беренчедән, икенчедән ул бит Икенчедән ул бит хатын-кызның тәмле дә була, өйдә пешкән ризык. ансы икенче, өченчедән хатын-кыз үзенең күңел җылысын, йөрәк җылысын, мәхәббәтен шул тукмашларга, шул ризыкларга салып инде аннан соң шул сөйгән кешесенә, гаиләсенә ашата да, гаиләсе тук була диләр. Рәхмәт. Шуңа күрә ничектер кафеларда ашыйсың, әйме? Тамак туймый инде. Кайтып бер шул тукмаш ашасаң да, бик рәхәт була инде бер эштәлинкә һәм бер зур ит кисәге. Ярар. Эшсез торасың була. Эшсез торасың. Эш куша иде. Суган чистартасың. Суган рәхәтләнеп. Без аны әзерләп куйык, чистартып, турап куйык. Бәрәңгене турап куйык. Юк, суган чыгып тагын җылап бетмәссең соң һәр вакыттагыча. Юк, син аны син турыйсың бит. Мин түгел. Менә шул сорау. Минем бердән-бер башкара торган эш. Ул да булса суганны чистарту һәм аны турау. Я. Без инде концерт турында сөйләшергә тиештек синең белән, шулай бит.
Тизден жамағат, ой, тизден біздің жамағат концерт болашақ Қозан шәһәрендә ир плюс хатын. Яра, мен мен сөйләгән кебек түгел, син сөйләргә тиештер инде моны хәзер белсен, шулай бит. Тиздән кадерле дуслар, безнең Казан шәһәрендә филармония концертлар залында 5 февральдә концертыбыз була. Сезнең барыгызны да чакырабыз, реклама ясарга ярый. Ярый. Бүген ярый. Син нәрсә сөйләсәң дә бүген ярый әйтләр була. Әйе. Бу хатын плюс иренең дәвамы булачакмы? Дип сораган булдым инде мин синнән. Инде Нәрсәләр булачак бу концертыгызда бераз? Программасының Дәрдәсен 4-нче өлеше була һәм бик кызык була инде бу. Гадәттәгечә. Күңелле була, матур биюләр була, матур җырлар була, яңа дуэтлар була. Кызларыгыз катнашачакмы дип гадәт ясыйлар инде. Инде без син белән уйладык бит инде олы кызыбызны катнаштырырга дип. Үзенең дә катнашасы килә, матур җырлар җырлаячак Алла бирсә. Бик рәхәт шундый җылы. Уртанчы кызыгызны катнаштырмыйсыз. Концерт булачак дип әйтәсе килә. Уртанчы кызыбызны да катнаштырабыз бераз инде. Сюрприз итебрәк күрсәтәсе килгән. Нинди амплуадаймы? Әйе. Аңса сюрприз булсын. Килгән тамашачы үзе күрер. Кечкенә Зәйнәп чыгачакмы сәхнәгезгә? Дәшне сорап килгәнбезгә генә я. Ансы сер булып калсын дип әйтергә яраталар бит әле. Нурҗай чыгарасыз. Чыгарга ниятлисез, а? Күз тияр дип курыкмыйсызмы? Менә Инстаграмнарга чыгарасыз балагызны. Куркабыз. А? Куркабыз. Күз тимәсен өчен нәрсә эшлисез? Эшкәрәбез. Ничек эшкәрәсез? Ирегез эшкәрәме үзегезме? Кызык эме күңелле булай. Син шулай өйдә дә интервьюларга кирәк. Туктале, мин бит моны өстәлдә җәяргә тиеш. Ну, әгәр дә беләк монда җыя башла, син монда җыя башла. Апайым. Монда җыя башлыйм. Әйе. Син җыеп кара, монда булыр микән, юк микән? О, кара, хамыр җыя беләсең икән. Дибетте ди берәү. Мин гомумән бетереп атма инде. Юк. Ярар, яңа җырлар, яңа дуэтлар дип инде аңлашыла. Кызыгыз белән дуэт башкармыйсызмы? Кызым белән дә дуэт башкарырга уйлап торабыз. Бик матур җыр җырлаячакбыз. Инде минем дә иштәсе килә башлады, шуны хәтта мактагач. Синең ишеткәнең бар инде аны. Карагыз әле, Таңсылу бит әни өчен уздыра дип. Әйе. Бу сүзләргә ничек карыйсыз менә бу сүзләргә? Ничек кабул итәсез сез аны Ләйсән Радиковны? Теге сөенәм аның өчен. Гомумән һәр әнинең, һәр әтинең үз баласы үзеннән яхшырак булырга тиеш дип саныйм. Талантлырак булырга тиеш дип саныйм инде һәм әни кеше, әти кеше моның өчен барсын да эшләргә тырышырга тиеш дип уйлыйм. Шулаймы? Әйе. Ярый, рәхмәт Ләйсән бу җавабыгыз өчен. Я, Ләйсән, син әйдә башын башлап җибәрдең дигәндәй, менә сиңа Камыр без әзерәйме менә шунда кына тактасына алып салабыз. Урын әзерләп куям. Чөнки бит инде минем җәйсәң дә була. Маш нишкә булырга тиеш, тәмле булырга тиеш. Ой, барысын да син беләсең, ха, кара. Мин җиңәргә тиеш. Тиеш нәрсә күп, инде бу. Мин идея шулай дип әйтермен, җәме. Карады син хәтерлисеңме сүзләреңне дип. Ярар. Идәгесе идә булыр, идәгене монда чыгармыйк дип. Дуслар, безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл заводы Ашык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм уңайлылык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Һәм инде безнең татарлар алар бит инде тотып карап алырга яраталар әйберне. Барыгыз фирменный кибетләренә Кукмарада бар кибетләре, бар Казанда алар 3. Павлюхина урамы 114 адресы буенча урнашкан беренче кибетләре, икенче кибетләре Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында, һәм тагын бер кибетләре Кварталда Мусина урамы 23Б адресы буенча урнашкан. Барасыз, аласыз үзегезгә табалар, кәштрүлләр, казаннар, анда ассортимент бик киң. Зур рәхмәт спонсорыбызга. Ләйсән Гимаева, хәлләр Булай юкка килеп чыккан бит? Әле чыкмады, тукта. Бетмәдеме ни? Монда өстәл биегрәк шуңа каблук киеп киләсе калган. Теге тизимне куймам да тизиме басып, мә. Ярар, достар, без инде хәзер җәйеп бетерәбез, күрәсез барысында җәйеп бетерәбез дип кискән өлешен карарбыз әле бер гәрәшеп, я үзе җиктеге икән, үзем әле кызып, берникадәр рекламадан соң.
Я достар, шойтер біздің үйде тауық міне пішіп шығарға тиіш, біздің суғанда туралған кешірін зауғыштан шығардық, әлбәтте енді бик нишке етіп, бик шонды сипатлы етіп, тұқ машта кесілген. Бәрәңгіне қалды. Я, лесен ойын, бұл ойынны сен білесің, тартып шығара керек ширатлашып. Башта біз сен суифа ойнайбыз да. Аннан соң кім суифада жеңер, шул сойда балашақ. Кіндеші турында я ол яқшынығына сөйлешек ойын давамында, яйсе тискәрісің гіне. Әгер сен яқшын айтасың мен турда, мен сен турда гүл тискәрі сөздерін айташақмын. Қойсын сөйлерға мекен. Тоқта, әлі барса сен жеңерге тиеш. Мен жеңешегім білем бе сенде? Айда. Менің сенің турда тискәрін айтсам, демек сен мені мақтап қына тұрашақсың. Менің үшін әйбәт. Әгер де мен сені мақтайсым келсе, менің сені гүл мақтайсыңа келе, сен мені нашар етіп көрсетешексің тамашашылар қаршында. Шуан күрі, әйде мен нашар болып қалдым әлі. Әзір ме? Әзір. Әйде. Суефа. Болды, сен жеңдің. Нәрсе сөйлесің? Ненде сифатларымды сөйлесің? Яқшысың ма? Сен яқшы сөйлесің, мен сенің нашарымны айтам. Ненден сөйлем? Несін айтам? Әйде нашарымны айт әлі мен тұрда. Біліп тұрым әлі. Сен бит нашар. Мен яқшыға өзгересім келе сенің үшін. Сен аңламайсың менде. Әмін бит аны білмеймін. Сіз бит қатын қыздар бір нәрсе дәшмейсіз. Жоқ, әйде, ғадетте бит инде хатыннар ирләрне гел хурлыймы? Әйде мен бүгін сені мақтайм әлі. Біз сені тапшыру. Мен сені хурдарға туры келешек білесің. Яра хурла. Менің қайдатығы сәхнедегі образым шындай ирке, ялқау хатын бит инде шоңа көре хурласаң бірден ашар түгел. Кім етті сен шындай образды? Мен ашыл язалар. Ойым, шойды безорны, йо. Жамағаттық машларында, обижой, тоны, қазір мен сені лучше өзім обижу, яме? Ну, кішіға обижателерге бермейм. Жарайды, кеттік. Әйде, кеттік, шығар әйде. Так. Айтелі менің яқшы сипатларымды. Сен менің бик ақылым. Мұндай сөздер әтім тағы да ақылды боларға меңа стимул бар әйері. Сен, қазір. Так. Ойын біті, бұл жемірілге шеме. Сен менің біраз кирім дейлер мәлі. Кире сен біраз бар сендер шындай. Кирлімән. Кім? Кирлімән. Кирлімән? Әйе, шындай әкетін оқығаның бар ем? Йоқ. Кирлімән әкетін білмейсің? Біздің ола хат егін бішмеген ел кирлімән қойадыр. Район китапханасында қалған әйді кеттік. Қойқаш тüйлер білмейсің әйем? Так, бұл әлі ішілерге де мұш кетемі? Сен екі қолап тұтасың әлі сен. Бір қол біләң ғана. Іші сәбітті кетті бәселем. Үстенірек аларға керек. Опа! Ой! Болды. Мен сені мақтарға тек. Мақта. Сен менің матурым. Ой, банал дейінді, конечно, ярар. Матур түгіліңді мен, ярар, приятно енді, ярар. Так, қойса шақ. О, мәне мұсы шыға екен метен. Әйде, маншы бірді. Усал сен біраз. Біраз ғына. Не көрдің ме? Шығайым. Идеальный кішіні құрларға да бек жайсыз. Шылмай, жайсыз, юқ шо. Юқ мәшар яғы Так, так, істен алыр мен білем мәсе бар. Етерге, іске түшті. Жемірілмәсе бұл нәсті. Бұл нәсті жемірілмәсе қайтамайсың тұрды. Мақта. Сен менің бек шындай сабыр кіші. Міне ансы дірес достар. Өтен сабырлық менде. Біздің ғайлада ең сабыр кіші ол болады. Міне, Байрам. ансы 100%. Ярал, мен шындай сабыр. Әбісі тұрда қайтам. Ол ебірін гілейтерге аратам. Жемірілмәсе, жемірді көрмей. Сен ортадағы сыналарға тұрышалы, сен жемірілмей. Алынмай бит ол. Сен? Мен? Сен? Неше ел ұзап енді? Хаман, шул компьютер білән дұсташа алмайсам. Ол нашарға да әтмәне? Нашар сипат меңа қалса, білмеймін. Неме шайды білейм. Менің әлі жынларым қабырады. Ішләйімдір шыны дегешін. Шынысың аңламадым енді. Неше ел аңлатам бейтінде шылай білмеймін. Ера, ерендірмен қойтқаш. Тоқтаты айтам, ердем етем. Так, қойт ашиладым. Әр уақыт шылай дей. Мақта. Так, сен бек шынды Сара. Саран? Мен Сара? Әйе, бұл бек оңай сифат. Бұл ғайла үшін. Міне, сен мұны комплиментті ойладың. Әйе. Ярар, қатын. Ярар. Мұнда алда бұтырға керек ме бекенде? Дұрысын айтырайық. Мен шылай оқына қамисиға
Бер что-то күбен сөйлей баш. Бик күп сөйлей башладың әле менә син. Алып қойым әле. Ярар. Әйдә. Син ямсыз. Шандым. Әйе, булды. Шулай дип әйтим әле. Кай бер чакта. Шулай булсын. Айса Кусти әгел. Бүтін кеше мотор дип язар син Инстаграмда. Кусти белмәсеннәр әле. Бүтән кеше дә язмый. Так. Син минем Җимелмәдем әле укымам. нинди уңай сыйфатларың бар соң әле синең? Сара. Син шундый бик ашык йөзле, шундый кешелекле, шундый әмрәүгә кирәк булды. Калдыр әле син. Так, кайсы шулай икән моның? Хәсин әйтәм. Так. Күрәсезме, безнең oyun уйнаган бар, шуңа күрә безнең Без менә хоккейчка хәтле уйнашабыз. Йо, бетә хәзер, яме. Ой, кай җиреңә бәйләнергә соң синең, син сулагай. Ярар, рәхмәт. Чөнки җайсыз, чынлап та сулагай белән утырасың, әгәр дә менә булай туры килсәң, менә булай карагыз, менә туры килсәң, ашаганда, нәрсә итеп. Ул да укылы белән калып, тиртеп сугышып бетәбез. Шул сулагай белән өчен. Шуңа без менә булай утырырга тырышабыз, өйдә, өстәл артында. Ул кулы белән, ул теге кулы белән. Мин җиңелдемме? Син җиңелдең, әйе. Менә кичкә хәт уйнап булмады, рәхмәт. Булды? Мир. Мир, дружба. Ярар, Лейсан, зур рәхмәт. Нәрсә өчен? Әле ашарга пешереп бетмәдем бит. Мине саран дигән өчен шу саран истә калды инде. Берничә табылмый. Ярар, Лейсан, булды. Тавык пеште инде безнең алырга. Тавык пеште инде, тавык алабыз да, бөтен нәрсәне шуны тондырабыз да, әзер булабыз. Тондырабыз да, безнең ашыбыз әзер. Һәм инде дегустация ясыйбыз. Достар, шулай иттереп безнең тукмачлы аш пеште, пешерде Ана Лейсан Гимаева, Крашто Хисамиева Гөлназга каршы, Казан кызы Гөлназ. Уйлаганнардыр инде, берәр яшь җилкенчәк килер дә монда, берәр яшь кыз, бер нәрсә дә белмәс, тукмашны кисә белмәс. Бат. Понял? Шулай дип әйтим әле. Минем защита ни. Конечно, это нәрсә. Авылда үскән кыз бит ул. Беренче класста куймак пешереп инде. Әйе, аш пеште, ашны салабыз да инде монда рәсем буенча бит аның өстенә тавык ите салынган. Укроп та салынган әле анда. Әйе, бисмиллаһир. Гомән кемдер тавыкны турап ашка да салырга мөмкин. Токмашын салмый. Нормаль чыккан бит бу кара әле. Вообще әйбәт булган бит бу. Мин куйрагын сал, куйрак яратам мин беләсем бит. Беләм, шуңа нитәм бит. Сыйып аш яратмаганны беләсең. Тырышып менә булай. Куйрак сал. Шулай күп яратасың бит инде. Шапылдатып ашамага шинде аны. Так, әйдә әле хәтик шул карыйсың. Ха, ите дә кирәк. Итендә яратам беләсең, күбрәк сал. Укропны яратканны беләсең. Хәтик шәгән, ревизор буламыз. Вот. Бик матур, бик аппетитный токмачлы аш булды бу. Әзер? Монда кишәдән генә күбрәк салган бугай бу. Һәм беләсеңме, фотографиядә насыщенрак чыккан. Безнекен төшереп алсаң, шулай ук булыр. Шулай булачакмы? Төшереп. Ләсән, менә один в один инде, менә кара, менә туш бит инде булай. Син молодец бит, кара әле. Ошап кара инде башта. Булмаган хәзер. Шул. Төшү кыяфәте белән барысы да яхшы. Бурыч бир инде, беләсең бит бурычта яратканымны. Мә. Шулай. Ипигә юк инде. Читтән алай күренмәсәм дә бераз сырлырак. Ансы бар. Хатын түзгәнгә хатын рәхмәт. Кайнар. Без дә кайнар килеш ашарга яратам. Бу бөтен ирләр исемнән силимдер инде мин моны, мөгаен. Так. Кайда шулпасын? Миндә шулпасы, мин токмашны ашыйсым килә. Кайнар бит токмаш. Булса инде шәп-шәп ашамага шул. Ай, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Пешкәнме? Тәмлеме? Тәмле, слушай. Без гаҗәпләнеп. Имештәге беренче тапкыр синең шәгән дизны ашаган кеше кебек кыяфәт чыгарым ни шулай. Ничек? Мин дә кап карасам буламы? Тузы бармы икән, юкмы икән? Без кайбер шул бер тәлинкәдән ашыбыз. Савыт саба юрга иренсәк. Өйдә.
Аларны хәтләйтмәйді. Булганмы? Булган бугай. А? Булган бугай, иә. Бугай түгел инде булган ярар. Шундай скромный инде. Инде скромный инде шундай булгач, бүгенге тапшыруның җиңүчесе итеп мин Хисамиева Гөлназ сезне түгел, Ләйсәнне игълан итәм. Минме? Әйе, җиңүче. Рәхмәт. Яр, ну булды бит инде, ну монда шарты үтәлде, аш пеште, менә бөтен нәрсә шул ук. Ничегрәк тагын бәйләнә алмыйм. Бәйләнерлек урын калмады. Шуңа күрә безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Күкмары металл савыт заводы Ашык акционерлык җәмгыятеннән әлеге таба синеке, ягъни безнеке. Бик зур рәхмәт. Нам Күкмары сөйләм маркасы бар. Яме дуслар, карагыз. Һәрбер табада, һәрбер кәчтүрдә, һәрбер казанда менә шундый Күкмары дигән язу бар, фирменный логотип. Гарантия 3 ел. Вәт. Мәнисен. Иңап әйтерсең. Гөлназ үпкәләмәс микән? Белмим. Дип уйлыйм әле мин. Үпкәләсә. Ишетәбез. Гөлназга? Әйе. Бирик әле барыбы Гөлназга иде. Гөлназга? Гөлназ. Токмачлашны кем пешерә белми инде. Бөтен хатын-кыз да белә. Җиңел бирем булды дисең, ярар. Гөлназны иренмичә шулай тәмле итеп пешереп, төшереп, сезгә җибәргәне өчен булса да бирик. Олайса бер шарт белән, яме, Гөлназ, ирең, 2 балаң бар. Бу табаны без сезгә бирәбез, алайса. Ләкин сез 5 февраль көндә бөтен гаиләгез белән, бөтен нәсел ырыгыз белән киләсез безнең концертка филармониядә. Ир плюс хатын дигән концертка. Бу таба әлбәттә сезнеке. Мә үзем тапшыр. Менә диген. Мәгез сезгә бүләк. Кара, котлыйбыз Гөлназ. Дуслар, безнең телевизион тамашачыларыбыз кызыклы рецептларыгызны, катлаулырак рецептларыгызны юллагыз әле безгә. Юллагыз TMTV-ның Instagramдагы аккаунтына директ язаласыз, миңа язаласыз директта. Һәм без ул рецептларны инде әлбәттә артистларыбызга тәкъдим итеп, алар шулай әзерләп пешереп, инде бүләкләрне алар атсалар, аларга бирербез инде әлбәттә. Атмасалар сезгә тапшырачакбыз. Ям шуңа күрә көрәшегез гадел көрәш булсын. Исән сиңа зур рәхмәт. Вакыт табып килгәнең өчен. Ну, минем рәхмәтем әйтәсе килә инде шушы TMTV каналына. Бик зур рәхмәт чакыруыгызга. TMTV каналын карагыз, безнең җырлар белән бергә булыгыз, клипларны карагыз. Күңелле яшик, бергә яшик. Бәйрәм белән. Рәхмәт. Бәйрәм әлбәттә. Артлары белән. Бәйрәм артлары белән дип әйтә. Гыйнвар буе бәйрәм әле ул. Ел буе яңа ел әле ул. Дуслар, инде саубуллашабыз бүгенгә, очрашырбыз киләсе атнада. Тәмле яшик, тәмле ашик һәм инде тәмле көрәшне һәр атна сайын TMTV телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Пока-пока.